Актаныш районының сәләтле балалар гуманитар гимназия интернатында тантаналы чара булып узды. Быел сынау аша 5нче сыйныфка укырга кергән укучыларны гимназия сафларына кабул иттеләр. Әлеге чара гимназия коллективы әти-әниләр өчен дә күркәм бәйрәмгә әйләнде. Актаныш районыннан безнең чираттагы репортаж. Гимназияне күркәм эшләре белән данларга ант итәбез! Туган илебезне яратырга, ата-баба мирасына лаеклы алмашчылар булырга, гимназияне матур эшләр белән данларга, өлкәннәрне хөрмәтләргә, кечкенәләргә ярдәм итәргә, гимназист исеменә тап төшермәскә. Антта шундыйрак җөмләләр бар. Гимназия республикасы балаларга телне дә бирә, башка фәннәрне дә төпле бирә. Цифровизация буенча бүген өйрәтү башланды. Аларның сәламәтлеген кайгыртуында эш алып барыла, иминлеген саклау турында эш алып барыла. Гомумән, гимназия күп кырлы эш алып бара. Гимназиянең миссиясе 21 гасырда милләткә. Актаныш гимназиясенең әлеге статуста белем һәм тәрбия бирә башлавына быел 9 ел. Уку йортының максаты намуслы татар кызларын һәм егетләрен тәрбияләү. Коллектив ныклы адымнар белән әлеге максатка ирешеп килә. Бүгенге көндә гимназиянең 9 еллык кына булса да тарихы бар. Ул үзенең урынын мәгариф системасында тапкан мәктәп. Мин инде ышанам, әлеге балалар да шушы миссиягә нигезләнеп, үзләрен татар дөньясында табырлар, татар дөньясы өчен үзләренең хезмәтләрен куярлар. Гимназияне тәмамлаган укучылар төрле юнәлешләр буенча югары уку йортларында белем алуларын дәвам итәләр. Укучылар, гомумән, бөтен гимназистлар, исегездә калдырыгыз. Гимназия сезгә укудан башка нәрсә бирә, барысына да өйрәнегез. Әгәр дә сезгә гимназия программированиега өйрәтә икән, өйрәнегез. Әгәр дә биергә өйрәтә икән, өйрәнегез. Әгәр дә яңа тел өйрәтә икән, өйрәнегез. Сез күп кырлы шәхес булырга тиешсез. Гимназиядә якташлары, мәшһүр җырчы Әлфия Авзалованың истәлеген мәңгеләштергән музей да ачылды. Дәресләргә дә укучылар Тәфтиләү көен тыңлап керә. Гимназистлар милли уен коралларында уйнарга өйрәнә. Курайчылар, бик күп фестивальләрдә җиңү яулаган Хәзинә бию, Акнур вокаль ансамбльләре бар. Бары тик гыйлемле кешеләргә генә хәзер бик күп игътибар бирелә. Гыйлеме, гыйлемгә ия булган кеше генә бик күп бәяләнәчәк хәзерге дөньяда. Актаныш гимназиясендә Татарстан районнарыннан гына түгел, илнең башка төбәкләреннән килгән балалар да укый. Резеда Рәфикова Оренбургтан килгән. Тәрбия, татар мохитендә тәрбия бирү ул бөтенләй икенче. Шуңа күрә балалар, монда укыган балалар аерылып торалар. Фәнис Мөхәммәтов, Ләйсән Газизова, Актаныш районы мәгълүмат үзәге.